Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан Республикасына сәфәре кысаларында IT парк һәм шиннар җитештерү заводында булды. Кардиохирургиядә яңалык, табиблар беренче тапкыр иң зур тамыр аортаны күчереп утыртты. Чабышка атлар хуҗасы ул кем? Саба районының Сатыш авылыннан махсус репортаж. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов эшлекле сәфәр барышында Үзбәкстан Республикасы президенты Шәүкәт Мирзиев белән очрашты. Узган ел нәтиҗәләре буенча Татарстан-Үзбәкстан товар әйләнеше 193 миллион доллардан артып киткән. 2022 елның беренче ярты еллыгы шулай ук 34% үсеш күрсәткән. Булар барысы да Татарстан президенты фикеренчә актив шәхси багланышлар, үзара визитлар нәтиҗәсендә уртак предприятиеләр эше белән тормышка ашырыла. Конечно же, автопром, нефтянка, энергетика. Все эти направления здесь очень перспективны. И мы получили одобрение, чтобы по всем этим направлениям работа шла. Рөстәм Миңнехановның сәфәре Ташкент шәһәренең IT паркында дәвам итте. Татарстан президентына парк концепциясе турында сөйләделәр. Биредә коворкинг үзәк, IT академия, IT лаборатория һәм кунакханә ачылырга тиеш. Татарстан президенты Ташкент тәҗрибәсе һәм мөмкинлекләрен өйрәнү һәм Татарстан компанияләрен хезмәттәшлеккә җәлеп итү буенча җаваплы белгечләргә йөкләмә бирде. Шулай Үзбәкстанга эш сәфәре кысаларында Ангрен шәһәрендә резина техника заводында булды. Биредә конвейер тасмалары, авыл хуҗалыгы һәм автомобиль шиннары җитештерелә. Предприятиенең еллык егәрлеге 3 миллион берәмлек автомобиль шинына һәм 200 мең авыл хуҗалыгы шинына җитә. Тиздән, ягъни 16 октябрь көнне үз һөнәри бәйрәмнәрен юл хуҗалыгы хезмәткәрләре билгеләп үтә. Сәнәгать, авыл хуҗалыгы төзелеш, бер генә өлкәдәге эшчәнлек тә юллардан башка тормышка ашырылмый. Быел юл төзекләндерү эшләренә республикада 190 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Моңа кадәр ул кадәр зур сума бүленгәне юк иде. Бу хакта хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә искәртелде. Эшлекле сөйләшү барышыннан Шулпан Әмири репортажы. Республика юлларын төзекләндерүгә бүленгән 190 миллион сум акчаның 28-е федераль бюджет акчалары. Эш күләмнәре зур. Барлыгы 50 километрдан артык юл төзелгән. Бу планның 95%. Шулай ук 600 чакрымнан артык юл ремонтланган. Федераль финанслау хисабына Казан шәһәре территориясендә зур Казан бөҗрасы төзү, Вознесенский тракты төзелеше кебек социаль әһәмияткә ия булган объектлар төзү эшләре дә шактый. Безнең Вознесенский тракт чыннан да бик зур юл. Шуны әйтеп китәсе килә, ул Казанның ген планында күп еллар инде күрсәтелеп тора. Беренче өлеш аның Гвардейский юлы белән безнең Проспект Победаны ялгыштыра торган участогы. Ә инде икенчесе Проспект Победадан МСНга чыга торган участогы дип әйтик. Бүген ике этабында да эшләр алып барыла, әле бер этабында да эш бетмәде. Кайсыдыр юлларны 23 елны, кайсыдыр юлларны 24 елны, бөтенләй 25 елны бетерәбез дип план куела. Быел М7 автомобиль юлының бик зур өлеше төзекләндерелде. Казан аэропортына керү юллары салынды. Түбән Кама, Чаллы шәһәрләре арасында М7 автомобиль трассасы төзелә башлады. Иң зур проект М12 Мәскәү, Түбән Новгород, Казан тиз йөрешле автомобиль юлы төзелешен дәвам итә. Быел аңа 101 миллиард сум күләмендә финанслау каралган. Капитальный ремонт завершается на участке М7. Актаныш районында М7 участогында капиталь ремонт тәмамланып килә. Ул 4 полосалы булачак. Брифинг ташлай ук трак пунктларда вакым катламы белән юл урам шелтәрен норматив хәлгә китерү турында да сөйләштеләр. Гомуми озынлыгы 150 километр булган 380 объектта эш башкарыла. Республикада имин һәм сыйфатлы юллар илкүләм проектын гамәлгә ашыруда дәвам итә. Төбәк әһәмиятендәге 16 участокта цикләндерү эшләре бара. Юллар белән беррәттән республикада төбәк һәм муниципаль күперләрне цикләндерү эшләре дә тулы куәттә алып барыла.
На сегодняшний день завершены все работы на 15 объектов. Бүгінгі көндә 15 объектта эшләр тәмамланды. Алар арасында Сава һәм Нурлат районнарындагы күперләр дә бар. Шулай ук бүгенге вазгыять, ягъни санкция чикләүләре шартларында юл тармагын үстерү мөмкинлекләре турында да министр тарафыннан аерым билгеләп үтелде. Санкция вакытында эшләүе кыенрак инде. Аны дөресен әйтергә кирәк. Безнең бит төзүчеләр бик нык зур оешмалар, нык оешмалар. Аларда күп кенә импортный техника барлыкка килде шушы елларда. Шуның аркасында гына менә безнең юл төзүчеләр бик яхшы иттереп зур объемнарны эшкәреп чыгардай дәрәҗәсендә эшлиләр. Санкциялар булмастай безнең үзебезнең техникабыз һәм үзебезнең материалларыбыз җитешлек. Чөнки юл төзегәндә күп материаллар үзебезнеке. Россиядә табыла торган материаллар, цементы, битумы, щебень, ком, шул материаллар үзебезнеке булган чиракта шушы юл төзү ул безнең правительство белән, илнең президенты белән беренче урынга чыгарылды. Ә инде бүгеннән 14 октябрьгә кадәр юллар 2022 халыкара күргәзмә форумы башланачак. 3 көн дәвамында әйдә баручы компанияләрнең презентациялары көтелә. Иң уңышлы фикерләр һәм технологиялар юл челтәре объектларында кулланыр өчен тәкъдим ителә. Шулпан Әмире, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Кардиохирургия табиблары беренче тапкыр иң зур тамыр аортыны күчереп утыртты. Катлаулы операция барышы турында толырак хәбәрчеләребез язмасында. 8 сәгатькә сузылган катлаулы операция тәмам. Олег Андреев Түбән Камадан сулыш алу авыраю сәбәпле китерелә. Аның үпкә эшчәнлеге бозылып, сыеклык тулган була. Табиблар йөрәк клапаннары зарарлануын ачыклый һәм эндокардит диагнозын куя. Когда тебе говорят, что еще процентное отношение жизни. Операция уңышлы чыгуы икеле дип әйтү, әлбәттә бик күңелле хәбәр түгел. Хәле бик авыр булуга карамастан операция уңышлы үтте. Ул 4 тәүлек реанимациядә ятты. Аннары атна ярым чамасы без пациентны тикшереп тордык. Клапаннар эшчәнлеге яхшырды. Тискәре тәэсир ясаган сәбәпләр бетерелде. Иң зур кан тамырының бер өлеше донор протезга алыштырыла. Мондый төр операцияләр бик сирәк медицина үзәкләрендә генә үткәрелә. Гомографт – это уникальная технология. Она у нас запатентована и разработана. Гомографт, ягъни донор протез, уникаль технология. Ул Санкт-Петербургта уйлап табылды. Бер тәүлек тә үтмәде. Безгә дә китерделәр. Планлаштырылган операция булды. Авырый башлагач та Олег Андреев 40 килограммга ябыккан. Әмма яңадан туган кеше өчен бу зур югалту түгел. Мөршидә Җихан, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары. Ә хәзер дини вазгыятьтәге яңалыклар белән таныштырып үтәбез. Татарстан Диния нәзарәте мобилизацияләнгән кешеләргә ярдәмгә 2 миллионга якын акча җыйды. Әлеге игелекле эшкә Татарстан районнарындагы җирле мөхтәсибәтләр дә зур өлеш керткән. Казанда азан әйтү буенча курслар башланды. Тыңлаучылар мәкамнәрнең төрләре һәм аларның үзенчәлекләре турында билде. Шулай ук гамәли күнегүләр дә ясады. Татар мәкамының башка төрләрдән аермаларын ачыклады. Дәресләр Галиев мәчетендә кичке сәгать 6-да 13 октябрьгә кадәр һәр көнне уза. Аларга теләгән һәркем килә ала. Курсларны оештыру инициативасы белән Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин чыккан. Беренче дәрестә ул Коръән укуда һәм азан әйтүдә татар мәкамын торгызу һәм популярлаштыру турында сөйләде. Шунысында искәртеп үтик, Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин ислам фәннәре буенча докторлык диссертациясе яклады. Фәнни эш татар дин галимнәренең Коръән фәннәрен һәм Коръән язу кагыйдәләрен өйрәнүгә керткән өлешенә багышланган. Форсаттан файдаланып Татарстан мөфтиен гыйльми дәрәҗә алуы белән котлыйбыз. Аларның туган җире от ияре дигәннәр татарлар турында. Милли гореф-гадәтләребезне яңартырга йөз тоткан чорда әлеге малкайларга игътибар тагын да артты. Алдагы сюжетыбыз Сатыш авылында атлар асраучы Әхмәдуллиннар гаиләсе хакында. Урман кырларга гашык, кеше яшеннән ук мал-туар арасында мәш килгән Вахит абый бах-байлар өчен үлеп китә. Ат гомер-гомергә кешенең юлдашы. Алар янында йөргәндә бар борчуларың да онытыла ди ул. Аны җиткән кеше үзе белә инде бәк файдалы. Үзенә тиешле печәнен алып кайтып була. Күңел саф һавада йөрсәң дә ат белән.
Но тут только техника безопасности кирәк хәзерге заманда. Менә шул. Атлар якыннан яхшы күрә, хәтта кешенең ишарәсен тояла. Аныкларымның да атларга тартылып үсү сөендерә ди гаилә башлыгы. Аныкларым минем 3 анагым бар, малайларым инде. 4 индалар, берсе кыз бит ана. Малайларым, аныкларым име, от янына шушында диктәләр. Әхмәдуллиннар иртән кояш белән бергә кузгала. Кышка атлар өчен азык-төлекне дә мулдан туплаганнар. Бар эшне дә Вахит абый тормыш иптәше Зөһрә апа белән бергәләп, күңелле итеп башкаралар. Хәзер җитәгә тиештибез инде Алла белсә. Шөп топ кайтабыз инде от белән дә йөрибез. Басуга чыгып китәбез. Атларның йылкылдап торган ялларын җикетеп, уйнаклауларын карап тору җанга рәхәтлек, хозурлык бирә. Аларның күпме эш башкара алуында искә алсак, дәрәҗәләре тагы да арта. Бу малларның баш саны күбәя баруы сөенечле. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсендә генә дә 300гә якын ат бар икән. Татар халкы инде гомер-гомергә атлар асраган, инде ул үзебезнең моторлык, үзебезнең миллилекне күрсәтә. Инде менә үзебезнең җирлегебездә дә Аллага шөкер атларыбыз бик күп, асраучылар бик күп. Инде җирлегебез һаман да үзебезнең татар халкының миллилеген онытмыйча атлар асрыйлар. Эльза Әхмәтҗанова, Диләрә Җаббарова, Айрат Шәрәфиев, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Җыр күңелне күтәрә, рухны ныгыта. Алабугада яшәүче студент кыз Алга һәм Тимер батальоннары солдатларына багышлап җыр язган. Кызның әтисе дә шунда хезмәт итә. Аңа карата хөрмәт, ихтирам хисләре җыр иҗат итәргә рухландырган. Алга барый гәле дуслар, тимер юллар узый гәле дуслар, безнең кебек халык юк дөньяда. Алабуга мәдәният һәм сәнгать колледжы студенты Райна Сабирова Алга тимер солдатларына багышлап җыр язган. Җырның һәр сүзендә хәзерге вакытта ватанны саклаучы әтисенә һәм батальон солдатларына ярдәм итү сизелеп тора. Алга барый гәле дуслар, тимер юллар узый гәле дуслар. Райна җырын гаилә бәйрәме әтисе туган көнендә тәкъдим итә. Җәй көне әтисе Алга батальоны волонтерлары сафына чакырыла. Шул чакта кыз әтисенә ярдәм итәргә тели. Шулай итеп, җыр хәрби операциядә катнашучылар өчен рәсми булмаган гимнга әверелә. Әтием, кызым бу җырны язарга кирәк диде. Хәзерге вакытта солдатларга ярдәм йөзеннән бар көчеңне куй. Ул алар өчен ярдәм булыр. Татарстан алар белән бергә. Патриотик җыр тиз арада социаль шелтәрләрдә тарала. Хәзер кызны зур сәхнәдә чыгыш ясау өчен чакырулар да бар. Әлегә җырны хәрбиләр җыелган урыннарда да яңгыраталар. Ләлә Зайнуллина, Валентин Васильева, Максим Бигышев, Татарстан яңалыклары өчен Алабуга шәһәреннән. Эфирда яңалыклар программасы. Дәвам итәбез. Әхсән Фәтхетдинов музейында Түбән Камада яшәп иҗат итүче рәссамнар күргәзмәсе ачылды. Анда сынлы сәнгать өлкәсенә яңа гына аяк баскан яшь рәссамнарның да, күренекле авторларның да дистәләгән эше тәкъдим ителә. Күргәзмәдән Альбина Вәлиева язмасы. Выставкада ел сайын катнашам һәм миңа бик ошый. Рәхмәт, бу ел бик мәгънәле һәм матур эшләр. Диләрә Закирова яңа күргәзмә турында горурлык хисе белән сөйли. Хатын-кыз белдерүенчә, һәр картина сәнгать әсәренә тиң. Мисал өчен без Исән дигән рәсем сугыш чоры моңсу караш белән ике бала карап тора, фаҗига күз алдыннан узгандай була. Бүгінгі шара ул барыбыз өчен бик кирәкле дип саныйбыз, чөнки электән килгән танылган шәхесләр, танылган рәссамнар арасыннан без яңа рәсемнәрне ачабыз. Үзебез өчен төрле техникаларда эшләнгән картиналар. Аннан соң менә шәһәргә карата, табигатьгә карата, кешегә карата мөнәсәбәтләр монда ачыклана. Түбән Камада иҗат иткән рәссамнар күргәзмәсе Әхсән Фәтхетдинов музейында ачыла. Анда күренекле һәм яшь авторлар картиналары урын алган. Алар төрле жанрларда иҗат итә: пейзаж, натюрморт, портрет. Миңа бу күргәзмә бик нык ошады. Безнең Түбән Кама шәһәрендә күп рәсемнәр икәнен бүген генә белдем. Әмма дә ләкин рәхмәт, миңа бик нык ошады. Бу күргәзмәгә беренче тапкыр килүем. Бу күргәзмәдә мин Түбән Кама табигатен күрдем, үземнең авылымның табигатьләрен күрдем. Барысы да миңа бик ошады. Бик матурлар.
рәссамнар молодец. Тамашачылар мәхәббәтен яулаган рәсемнәрнең авторлары ел ахырында бүлекләнәчәк, төрле номинацияләр каралган. Әлеге күргәзмә 6 ноябрьгә кадәр эшләячәк. Түбән Камаларны Красный Ключ бистәсендә урнашкан Әхсән Фәтхетдинов музеенда көтеп калалар. Татарстан журналистлар берлегендә Сөембикә журналының хезмәт коллективы белән очрашу үткәрелде. Остазлар Сөембикә журналының хезмәт ветераннары, һөнәри киңәш алырга килүчеләр, студентлар. Хөрмәтләү һәм тәҗрибә мәйданчыгына әверелгән чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Алар башка буын. Шир һәм таләпләр аның үз кыйммәтләре тамырдан үзгәрде. Фотоаппарат да, камера да, диктофон да, монтажлау программалары да аларның һәр вакыт үзе белән, әнә шул кечкенә генә телефонда. Шуңа да аларга журналистиканың үсеш баскычларын, бигрәк тә гасырдан артык тарихы булган татар журналистикасының үткәнен сөйләп кенә түгел, әнә шулай күрсәтеп аңлату үтемле. Менә карасагыз, әгәр менә аның портреты, менә аның нинди галстугы, менә аның галстугы. Эшчәнлеге белән тулы бер ширны гәүдәләндергән. Журналистлар укытуга гомумән журналистика үсешенә биниһая өлеш керткән шәхесләр турында музейларда сакланган фотосурәтләр, шәхси әйберләре аша өйрәнәбез. Ярый әле Татарстан журналистикасы тарихы музее бар. Биредә хатын-кызларга багышлап чыгарылган бердән-бер журнал турында шактый мәгълүмат тупланган. Әмма бүген ул хакта Сөембикә журналының күренекле журналистлары үзләре сөйләде. Журнал гаилә җылысы, әниләр сүзе кебек мәңгелек темалар белән эш итте. Әлбәттә, җиңелдән булмады. Бигрәк тә аңа яңа исемдәге журнал. Яңа журнал Сөембикә эрасы башланды. Минем чорда башланды дип әйтүем инде без башладык. Кәгазь юк, ә безнең журналның тиражы 500 меңнән дә артып киткән ул вакытта. Зур тиражлы журналны исеменә лаек итеп чыгару максаты куела. Яңа сәхифәләр ачыла, Ак калфак хатын-кызлар җәмгыятенә нигез салынып, ул да матур гына эшчәнлеген башлап җибәрә. Аннары Сөембикә журналының сәяхәт чоры башлана. Яңа җитәкче, яңа эзләнүләр. Әле дә ул елларны сагынып яшим ди Фирая Бәдретдинова. Алай сагынырмын дип тә уйламаган идем. Мин эш кенә ул дип ышандырырга тырышам үземне. Ләкин һәр вакыт әйләнәсең дә кайтасың, кешеләргә, вакыйгаларга, ул бик кадерле еллар. Мин ул эшкә ничек риза булганымда сизмичә риза булдым. Риза булмый хәлем булмады. Чөнки бу инстанцияга җиткәч, сезнең ризалык соралмый дип миңа шушындый тәкъдим булды. Эшләп киттем, курка дөресен әйткәндә, бик җаваплы урын бит. Миңа тәкъдим иткәндә дә Сөембикә алтын шар бит ул дигән идем мин. Шул алтын шарда сизелмичә 10 елга якын вакыт узып китте. Минем ул еллар үзем өчен уку, өйрәнү, тормыш мәктәбе булды дип саныйм мин. Мин анда килгәндә бик күп нәрсәне төбенә төшеп аңлап бетермәгәнемне аннары аңлыйм менә хәзер. Бик күп нәрсәгә өйрәнгәнемне, кешеләр язмышы, гомумән тормыш турында бик тирән уйландырган еллар булган ул. Тирән уйландырган елларда журналның күзгә күренеп үзгәрүен, төрле темаларны кулачларга тырышуын укучылары да сизде әлбәттә. Асыл яр кушымтасы чыга башлады. Хат язышу бетеп барган заманнарда укучылар Сөембикә журналына битараф кала алмады. Хатлар капчыклап килә иде дип искә алалар. Хәзерге аралашу бөтенләй башкача. Яңа заман, яңа формат. Бүгінгі көндә Сөембикә журналының коллективы бик әйбәт, кичле журналистлардан тора. Шуңа күрә язманы язганда безнең бер таләп тә түгел, ул бер генә критерий дип әйтәм инде мин аны, укучыны яратып, күз алдында тотып, шулай итеп язмалар туа безнең һәм дә инде менә кайбер кешеләр әйтәләр, әйдәгез телефоннан ушагына сөйләшик дип индеме, юк алай булмый, күзгә карап, шулай итеп сөйләшик әле дип бик үз эшләренә теләпчән итеп карыйлар безнең журналистлар, һәм
эшләрен дә яраталар, геройларын да яраталар. Син героеңны яратмыйсың икән, синең язмаң әйбәт булмаячак. Ул үтеп тә халыкның җанына да үтеп кермәячәк. Шуңа күрә беренче чиратта үз геройларын безнең журналист кызлар яратырга тырышалар. Лариса Мәликова җитәкчелек вазифасына кадәр 1990 елдан башлап әлеге журналда чыныгу алган. Студентларга сөйләр сүзе күп. Әлбәттә, башта ветеран журналистлар белән таныштырды. Ә аларның һәрберсе үз эшенең, үз темасының аяклы энциклопедиясе. Алар бер генә сорауны да җавапсыз калдырмый. Бүгенге көндә Сөембикә журналы нинди соң? Ул әлбәттә үзгәрде. Дөнья үзгәрде. Үзгәрә, җәмгыять үзгәрә. Шуңа күрә ул җәмгыять белән бергә, халыкның карашы белән бергә үзгәреп килә. Элек ул теге анда эшчеләр, колхозчылар, ташчылар, бирәйдегендә сыер савучылар һәм ул ана шул совет вакытындагы тормышның бер көзгесе иде. Бүген ул инде зиялы бер басмага әверелде. Аны ачып карасаң, аның һәр рәсеме, анда сөйләнгән һәр кеше ул инде безнең татар җәмгыятенең теге үз урынын тапкан зиялы ханымнар. Журнал тарихында ир-ат исеме аз. Аның беренчесе рәсми мөхәррире Яқуб Хәлили. Чынлыкта Әсмә ханым җитәкчелек иткән. Ә икенчесе журнал укучыларына бик күп гамьле сүзе белән мөрәҗәгать иткән язучы, публицист, Сөембикә романы авторы Марат Әмирханов. Ул студентларга журнал аша язучы булып китү мөмкинлекләрен аңлатты. Ә аның өчен белемле һәм кызыксынучан булырга кирәк. Журналистика тарихы турында бик күп белмибез. Шуңа күрә журналистиканың башлангычларын өйрәнү, аның үткәне һәм бүгенгесе белән танышу безнең өчен бик кызык булды. Шундый тарихи кешеләрнең битләрен күрү, аларның кылган гамәлләрен карау минем өчен бик мөһим булды. Сөембикә журналы белән дәгән мин шәхсән үзем күптән таныш. Сөембикә журналын яратып укып киләбез. Андагы геройлар гомумән хатын-кызлар һәм яшьләр дәгән ул журналның битләрендә чагыла. Шуңа күрә бу журнал хәзердән үзенең актуальлыгын югалтмый. Менә монда җыелган кешеләр арасында безнең өлкән буын вәкилләре дә бар. Алар күп елларын Сөембикә журналына багышлаганнар, бу журналда эшләгәннәр. Шуңа күрә алар белән дә шушы тогындагы кызыкларга үтә. Очрашуны журналистлар берлеге рәисе урынбасары Ралия Фәтхетдинова оештырды. Биредә гаммәви чаралар редакциясе хезмәткәрләре белән күмәк һәм шәхси очрашулар даими үткәрелеп килә. Бу юлы очрашудан тыш Сөембикә журналы ветераннарына өлкәннәр декадасы уңаеннан берлек әзерләгән бүләкләр дә тапшырылды. Бик рәхмәтлебез без ни өчен дисәгез, бу кызыклы заманда очрашырга мөмкинлек сирәк туа. Ничектер һаман вакыт җитми бит, шулай бит, әмма менә шуны мөмкинлек туды. Без дә сиенеп килдек. Бу безнең ветераннарыбызга да кирәк. Аларга да менә шулай яшьләр белән аралашып, тәҗрибәләр белән уртаклашып, миңа калсалар өчен ул да мөһим. Бик рәхмәтлебез без. Бу юлы очрашудан тыш Сөембикә журналы ветераннарына өлкәннәр декадасы уңаеннан берлек әзерләгән бүләкләр дә тапшырылды. Мөршидә Җихан, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.